Әлеге көнне Буа районының Югары Лошчы авылында 5 ел буе көттеләр. Анда зурлап авыл бәйрәм оештырдылар. Авыл уртасындагы мәйданда күңел ачулар, уеннар һәм башкалабыз артистлары. Бәйрәмне оештыру билгеле кунак чакырулардан башланды. Алар күпләп кайттылар. Читтә яшәүчеләр өчен авылдашлар белән бер күрешеп, шикердәшеп утыру бик тансык. Шушы авылдан чыккан Ринат Хәсәнов мәсәлән Бөгелмәдән кадәр гаиләсе белән кайтып төшкән. Бу бәйрәм аңа аеруча кадерле, чөнки ул беренче тапкыр 2000нче еллар башында аның әтисе Зариф Хәсәнов инициативасы белән үткәрелгән булган. Авылда сабан туйларын, авылдашлар белән очрашуны минем әти 20нче гасырда 20нче гасырның урталарында оештыра башлаган иде. Аның 2008 елда вафатыннан соң бу традицияны без дәвам иттек. Инде менә бүген яшь буын дәвам итә. Авыл бәйрәмендә иң өлкәннәрне, яшь гаиләләрне, спонсорларны сәхнәгә чакырып бүләкләү традициясе яши. Бу елда шулай булды. Соңгылары арасында шушы авылда туып үскән Хайдар Галиуллин да бар иде. Ул авылдашларына шәп концерт бүләк итте. Мен дә моны Илсафны китердем үземнең дускайны. Шуңа күрә бик күңелле булыр дип уйлыйм инде, моны башланып китте. Авылдашлар рәхәтләнеп уеннарда да катнаштылар, күңел ачтылар. Икенче бәйрәмне озын тәнәфестәр ясамыйча оештырырга сүз куештылар. Рөстәм Әхмәдуллин, Вакил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары.